الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. Saat irtəngi 5-ci yartı məscidlərdə beyram namazı uzğandan soң məxsus orunlarda qurban şalığa kirişələr. Mərcani məscidi yanaşasındakı əliqə meydançıq qağınada süygözü sarıq qaytartılğan koronavirus bilan bəyli rəvişdə qoybir qagıdalar kirtirgə туры килә. Pandemiya işləri булганлыктан алдан ук без язу оештырган идек. Корбанга язылуны без инде корбан көнендә генә түгел, инде алдан 2 ай алдан килеп, хәтта язылучылар да булды. Корбанны инде без шулай итеп оештырдык. Ягъни бер җиргә күп кеше җыелмасын өчен без аны вакытка яздык. Һәр кешене вакытка яздык та, һәр кеше үзенең вакытында килә дә, әкрен генә озак китеп тә тормый. Шалынган сарыкларның тиреләрен аерым урынга, аяк ишәгеләрен махсус пакетларга тутыралар. Соңра аларны рөхсәт ителгән урынга алып китәчәкләр. Bütün sanitariya normalarga жетештирдик, ветеринарный службадан справкалар алдык. Тәртиптә чалучылар да үзе безнеке, эшкәртүчеләр дә Аллаһның бергән шөкер белән шулай тырышабыз. Итне 3 өлешкә бүләләр, берсе үзеңә калса, икенчесе туганнарга һәм өченчесе мохтаҗларга бирәләр. Кемгә тапшырасын, һәркем үзе хәл итә. Бывший торган Мариэл шәһәрендә бар. Олы яшьтәге әбиләр бер үзләренә торалар. Менә аларга бирәм. Иртәгә анда торатырга китәм. Мин менә бөтенләй калдырам шәкертләр өчен. Аллаһ Тәала башкасын үзе белер. Минем ниятим шундай. Сразу бер урында бит инде шәп бирәләр. Хәзер бит авылларда ниләрдә дә суючы тау булмый хәзер. Кайын табасың бөтен җирдә. Әмма да бөтенсе вроде әйбәт. Сайлап аласында шәп бирәләр 40 минуттан алалар, уже леп куйдылар. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Ben çaldım. Bu sarık ite. Hemen sizden bağıra. Бүген физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен ачылган тернәкләндерү үзәгенә иртәдән корбан ите алып киләләр. Үзәктә эшләүчеләр итне шунда ук начар ишетүче 70ләп кешегә тарата, бәйрәм табыны әзерлиләр. Большое спасибо за подарки, мясо. Итләр белән китәрләр иләренә, куанып, шатланып, стәлләр тезәбез. Бәлешләр инде кисәбез, иншаллах шәйләр ашатабыз. Казанда 16 махсус корбан шалы урыннары эшләр. Иртәдән кичкә кадәр ачык. Бүгенгедән кала тагын 2 көнлек корбан шалырга мөмкин. Руслан Судинов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.